Муса Жәлил исемендәге татар опера һәм балет театры җырчысы, СССРның халык артисты Азат Зиннәт улы Аббасов 1925 елның 19 гыйнварында Алабуга шәһәрендә дөньяга килә. Аның хезмәт юлы бөтенләй башка юнәлештә 1943 елда Казан авиация техникумын тәмамлаганнан соң Казан вертолет заводына конструктор вазифасыннан башлана. Опера сәхнәсендә яңа якты йолдыз булып кабынуына исә бер очрашу сәбәп була. Аларның гаилә дусты булган композитор Салих Сәйдәшев егетнең җырлавын ишетеп, аңа вокал сәнгате юнәлешендә белем алырга киңәш бирә. Азат Аббасов 1944 елда Мәскәү консерваториясе каршындагы татар опера студиясенә укырга керә. 1950 елда укуын тәмамлап, Казанга кайткач, татар опера һәм балет театры сәхнәсендә беренче ролен Петр Чайковскийның Евгений Онегин операсындагы Трике партиясын башкара. Артистның иҗат гомере шушы бер театр, Муса Жәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет академия театры белән бәйле. Лирик драматик тенор, кабатланмас матур тембрлы тавышка ия җырчы үзенең вокаль мөмкинлекләрен һәм актерлык осталыгын органик рәвештә куша белү белән тамашачылар һәм белгечләр игътибарын беренче адымнарыннан ук җәлеп итә. 1950-90 елларда 40 ел буена театрның әйдәп баручы солистларыннан берсе була. Көнбатыш Европа, рус классиклары һәм хәзерге заман композиторларының операларында, оперетталарында, музыкаль комедияләрендә, героик эпик, фаҗигале рухтагы партияләрне тыңлаучыларның күңелендә калырлык итеп башкара. Аның репертуарында 100дән артык опера партиясе исәпләнә. Җырчы Шарль Гуноның Фауст операсында Фауст, Джузеппе Вердиның Бал Маскарад операсында Ричард, Джакомо Пуччининың Богема, Тоска, Чио-Чио-Сан операларында Рудольф, Каварадосси, Пинкертон, Модест Мусоргскийның Борис Годунов операсында Самозванец, Дмитрий Шостаковичның Катерина Измайлова операсында Сергей образларын тудыра. Шулай ук Йохан Штраусның Ярканат һәм Шигән бароны, Фредерик Лоуның Минем гүзәл ханымым, Константин Листовның Севастополь вальсы, Рауф Гаджиевның Ромео Минем күршем оперетта һәм мюзикалларында бош рольләрне башкара. Татар композиторлары Нәҗип Җиһановның Алтын чәч, Жәлил, Түләк һәм Сусылу, Хаснул Валиуллинның Самат, Җәүдәт Фәйзинең Башмагым әсәрләре буенча куелган спектакльләрдә төп партияләрне башкарып, милли музыкаль сәхнә сәнгатен үстерүгә Азат Аббасов зур өлеш кертә. 1955-62 елларда ул Галиәскәр Камал исемендәге театр сәхнәсендә Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәл пьесасы буенча куелган, музыкасын Салих Сәйдәшев язган спектакльдә Булат ролен башкарып зур уңыш казана. Бу спектакльгә аны режиссер Ширияздан Сарымсаков чакыра. Баритон өчен язылган сөйләмгә бай рольне уйнау тенор тавышлы опера җырчысыннан аерым тырышлык сорый. Минем Зәңгәр шәлдә уйнавым миңа бик зур мәктәп булды киләчәккә, минем киләчәгемә. Ул вакытта бит атаклы зур җырчылар арасында эшләү, ул Фатима Ильская, Гөлсем апа Болгарская, Камская, Хаким аби Салимҗанов, Уразиков, Гафуров, Фуат Халитов, Камал Ишенче һәм башкалар. Бу минем өчен мәктәп. Йөздем инде мин анда. Аннан бик күп алып кайттым минем үземә. Үземнең театрыма. Ул шулай ук актив концерт эшчәнлеге алып бара. Татар композиторлары Салих Сәйдәшев, Мансур Музаффаров, Җәүдәт Фәйзи, Александр Ключаревның вокаль әсәрләрен радио, телевидениедән киң җәмәгатьчелеккә җиткерә. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе фондларында аның башкаруында 100дән артык язма саклана. Замандашлары артистны гаҗәеп тыйнак, тырыш,
һәр нәрсәдән гармония эзләүче, гомере буе тавышының куелышы өстендә эшләгән шәхес буларак бәялиләр. Азат Аббасов дәвамлы вакыт Бөтен Россия театр җәмгыяте идарәсе әгъзасы була. Җәмгыятьнең Татарстан бүлеге рәисе урынбасары вазифасын башкара. Опера һәм вокал сәнгатен үстерүдәге казанышлары өчен 1966 елда РСФСРның, 1977 елда СССРның халык артисты исемнәренә лаек була. Татарстанның Габдулла Тукай исемдәге дәүләт бүләге лауреаты. 2005 елда аңа Казан шәһәренең мактаулы гражданы исеме бирелә. Азат Аббасов 2006 елның 11 октябрендә Казанда вафат була. Яңа бистә зиратына җирләнә. Казанның бер урамына аның исеме бирелгән. Игра